Интернет, гаджет заманында балада китапка мәхәббәтне ничек уятырга? Бу мөмкин хәлме? Иң мөһиме китап уку теләге, әдәбиятка мәхәббәт әти-әниләрдә булырга тиеш. Чөнки китап укуны да теш чистарту кебек гадәткә кертеп җибәрергә кирәк. Аннан соң бала китапсыз көнен күз алдына да китерә алмаячак. Гадәткә кертү сездән, китабы бездән. Бер ягымда кызыл кояш, бер ягымда аппак ай. Мине озата баралар, адашмасын дип бугай. Бер кулымнан әти тоткан, бер кулымнан әнием. Шыпырт кына уйлап барам, үзләренә әйтмимен. Әни минем кояш инде. Әти ай дип ышанам. Уң якта ай, сулда кояш. Ә мин кемгә ошаган? Бу Илсияр Иксанованың балалар өчен язган «Иртә» дигән шигыре. Чынлап та Илсияр Иксанованы без бит инде аны гражданлык лирикасы жанрында яза торган, бик матур, шундый нишкә язылган лирик шигырьләр авторы дип беләбез, әйме? Без аны аннары шундый талантлы хикәяләр, тәэсир итә торган хикәяләр авторы дип беләбез. Аның повестьләре дә барлыгын беләбез. Аның берничә китабы басылып чыкты бит инде Татарстан китап нәшриятында. Шулай да Илсияр Иксанованың иҗатының тагын бер өлеше аның балалар өчен язган шигырьләре. Балалар өчен иҗаты дип әйтик. Узган ел булды микән ул, моннан 2 ел элек булды микән, Илсияр апа Иксанова безгә инде килде. Минем бит балалар өчен шигырьләрем дә бар, балалар китабы чыгарырга иде дип шундый тәкъдим белән килде. Без аны күтәреп алдык. Чөнки элегрәк елларда дип әйтергә дә кирәк инде, Илсияр апаның Салават күпере журналында эшләгән вакытларында чыккан шигырьләрен укып үскән кешеләр дип әйтергә дә була бит инде безнеме. Вантой газетасында чыккан балалар өчен шигырьләрен шулай ук укырга туры килә иде. Шул элекке елларда язылган шигырьләре дә бар аның бу китапта. Соңгырак елларда язылган балалар шигырьләре дә бар. Менә шуларны җыеп, шушындый юка гына, кечкенә генә дип әйтик инде, ул юка булгачтан укырга да җиңелрәк була бит әле, һәм сатып алучы өчен китапның бәясе дә арзанрак була бит. Менә шундый китап бастырып чыгардык. Шигырьләре кызык, шигырьләре үзенчәлекле. Әйтик, мәсәлән, маймыллар Әфлисун яратам икән. Әфлисун ашысын килгән чагында әнидән ничек итеп сорарга кирәк микән аны? Анарысын кәҗә килсә, аны ничек куып җибәрәләр икән? Ул һәрбер гаиләдә бар бит, әйме? Менә киреләнә башлый икән бала, ай кәҗәсе килгән икән, әйдә кәҗәңне җибәрик әле дип әйтәбез. Шундый шигырьләр балаларның логик яктан үстерү өчен, фикерләвен үстерү өчен Илсияр апа монда табышмаклар да тәкъдим итә. Әйтик, мәсәлән, түтәлдә ята арып, куя күземне ябып. Бу амонимнар. Нәрсә инде ул түтәлдә безнең ята кабак, әйме? Һәм күзебез арыган чагында безнең күзнең кабагы йома. Көз җиткәч өзелә агачтан куактан, өзелми кулактан. Шулай ук табышмак шигырьләр бар. Әйтик, кайсы изгә карап, аның хуҗасын ачыкларга. Монда кичкенә балалар белән укыганда әлбәттә аны әти-әниләр укый бит инде, җаваплары да бирелгән, җавапсыз түгел берсе дә. Бу әлеге китапның рәсемнәрен Мәскәүдә яшәп иҗат итүче яшь рәссам дип әйтик инде, яшь рәссам Айсылу Гарипова ясады.